Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген 21 ноябрь, бөтен дөнья телевидение көне. Шул уңайдан барлык хезмәттәшләребезне дә һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Безгә бар тик яхшы гына хәбәрләр җиткереп, тыныч, мул тормышта яшәргә язсын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Татарстан архивына 100 ел. На территории Российской Федерации проживает более 190 народов. И Республика Татарстан является самой, наверное, многонациональной территорией России. Татар яшьләрен берләштерүче ябалак уенында Яңа гасыр телевидениесе хезмәткәрләре катнашты. Командасы исемле команда юкка гына бер генә уенны калдырмыйча йөрми икән шушында һәм бүген дә алар җиңүчеләр. Котлыйбыз сезне, нинди хисләр күңелдә? Азарт, дуслар, азарт! Самара шәһәрендә Мәүлид ән-Нәби бәйрәме узды. Әби бабайларыбызның диннәре буенча яшәр өчен шул бәйрәмнәрне үткәрәбез, иншалла. Екатеринбург шәһәрендә милли көрәш ни хәлдә? Хәзерге проблема да это беренче уйлаганда инде безнең яшьләрне бу көрәшкә әзерләргә дип инде. Тормышым да иҗатка бәйле. Гармунчы Ирек Мөхәммәтҗанов белән таныштырырбыз. Җырсыз ничектер күңелсез була. Җырсыз яши алмый. Татарстан архивларына 100 ел. Шул уңайдан башкалабызда бик күп чаралар уза. Чираттагысы Владимир Ильич Ленин исемендәге мәдәни ял комплексында оештырылды. Татарстан Республикасы Дәүләт архив хезмәте тарихына багышланган архив раритетларыннан торган күргәзмәләр дә әзерләнгән иде. Тулырак киләсе видеоязмада. Татарстан Республикасы Дәүләт архивы хезмәтенә 100 ел тулуга багышланган чаралар бүген көн дәвамында барды. Төп вакыйгалар Ленин исемендәге мәдәният ял үзәгендә узды. Фойеда архивларда сакланучы документлар, фотографияләрдән торган күргәзмә дә оештырылган иде. Чара архивлар һәм Россия халыкларының үзенчәлеген саклау дигән темага багышланган коуч-сессия белән башланып китте. Катнашучылар арасында галимнәр, татар иҗтимагый оешмалары, Россия архив хезмәте вәкилләре бар иде. Чараны алып баручылар Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова һәм журналист җәмәгать эшлеклесе Максим Шевченко. Целью нашего сегодняшнего мероприятия станет обсуждение проблем в контексте настоящего и будущего татарской диаспоры. Соответственно, на повестку дня мы ставим следующие проблемы. Письменное и устное наследие как источник сохранения идентичности, архивные документы в цифровом мире, архивы будущего, что необходимо сохранить. Очрашу дискуссия форматында барды, проблемалар уртага салып сөйләшенде. Я хотел бы несколько слов сказать о Татарстане и почему мое сердце так стремится к Республике Татарстан. Потому что здесь на самом деле не на словах, а на деле осуществляется то, что является фундаментом, на мой взгляд, человеческих нормальных взаимоотношений. Уважение к другому говорящему на родном языке, видящему мир по-своему и одновременно живущему в союзе и гармонии с людьми, которые мыслят себя кто-то татарами, кто-то русскими, кто-то евреями, кто-то какими-то другими народами. Я много бывал в Татарстане, и каждый раз, когда я здесь бываю, я ощущаю, что именно здесь я по-настоящему нахожусь дома, в той стране, в которой живет мое сердце и в которой мне хотелось бы быть. Шулай ук бүген Татарстан архивына 100 ел тулуга багышланган чаралар барышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Федераль архив агентлыгы җитәкчесе Андрей Артизов белән очрашты. Алар дәүләт архивының яңа бинасында да булдылар. 300 мең данәдәге архив материалларына исәпләнгән сак бүлмәсе белән таныштылар. Татарстан Республикасы дәүләт архивы хезмәтенә 100 ел тулуга багышланган чара тантаналы концерт программасы белән дәвам итте. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Яшьләрдә туган телгә хөрмәтне төрле чаралар аша да тәрбияләү мөһим. Ябалак интеллектуаль уены шундыйларның берсе. Татар яшьләренең бергә җыелып, вакытын файдалы һәм күңелле итеп уздыру мөмкинлеге ул. Кич буе баш ватып, яңа дуслар белән танышу һәм иң мөһиме туган телгә мәхәббәт үстерүче чара. Татарстан Яңа гасыр каналы хезмәткәрләре дә уенда үз көчен сынап карады. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева.
Бу хәрәкәт гомумән яшьләр арасындагы булган интеллектуаль уеннарның популярлашуы белән ни өчен менә татарларда да, татар телендә дә шундый уеннар булмасын дигән, булсын әле дигән ниятләр белән башлаган идек. Һәм инде 3нче ел рәттән көннән-көн популярлыгы артучы уенга әверелде. Ябалак уенында инде 5нче тапкыр рәттән катнашучы командалар да бар. Шуларның берсе тегеләр төркеме. Әйдәгез әле хәзер алар белән аралашып үтик. Исемсез. Исемен, фамилия? Минем исемем Габдуллина Айгөл. Мин КФУның ИФМКда тасакта укыйм. Без бөтенебез шул бер төркемнән. Менә уенга 5нче тапкыр килү бу инде ширме, бу урын үзеннән җәлеп итеп торамы сезне? Әйе, чыннан да шулай. Без монда килгән саен ничектер бер төрле атмосфера, ничектер киләсе килә. Сез дөрес әйттегез, шир. Менә килеп, һаман киләсе килә. Укытучылар буларак методиканы укыйбыз бит инде. Шунда укыганда татар телен ничек саклап калырга дигән проблема безнең беренчеләрдән булып тора. Һәм шушындый проектлар тагында күбрәк булса, безнең фикеребезчә яхшырак булыр. Чөнки Айгөл әйткәнчә, монда үзенә тартып тора уен. Балаларны да шулай өйрәтсәк, бәлки балалар да безнең сөйләшә башларлар татар телендә. Һәм татар теленең популярлыгы тагында артыр. Чынлыкта әлеге вывеска астында нинди бина булган? Әлбәттә инде төрле кыенлыклар очрый, алар күбесе теге шундый рәхәт мәшәкать. Татар яшьләре өчен бер дигән баш вату, күңел ачу, яңа дуслар табу урыны дип катнашучылар бер авыздан. Асылда, әлбәттә, татарча сөйләшергә зур этәргеч тә диләр. Мин яратам командасы кызлар белән аралашып үтик. Монда бары тик кызлар менә егетләр өчен дә биремнәре бар бит. Авырмы менә ул биремнәрне шишеп чыгарга? Без инде менә беренче сезоннан бирле әлеге ябалак уеннарында катнашабыз. Һәм минемчә, әгәр дә инде кызлар һәм егетләр сорауларына бүлергә кирәкми. Әгәр дә син шуннан да интеллектуаль икәнсең, син бөтен сорауларга да җавап бирергә хокуклы. Бүгенге көндә бигрәк тә менә безнең татар телебез белән бәйле мәсьәләләр вакытында татар яшьләренең җыелып, үзара аралаша алуы да ул зур сөенеч. Бу юлы уенда 9 төркем катнашты. Күңел ачарга бу уеннарда. Монда беренчедән бик позитив шундый атмосфера. Монда без күңел ачабыз, без монда дуслар белән аралашабыз, татар яшьләре белән күңел ачабыз. Татар милләте, татар тарихы, төрле кызыклы шәхесләр турында сөйләшәбез, төрле сораулар шунда бирәбез. Гомумән дөньядагы яңалыклар турында сорауларыбыз, тематик турлар да бар, һәм хәтта уеннар да бар. Мәсәлән, апрельдә, быелның апрелендә без Габдулла Тукайга аның туган көненә багышлап уен үткәрдек. Монда мәсәлән безнең төп максатыбыз булса татар яшьләрен җыю, һәм әлбәттә инде калган максатлар, һәм алар өчен кызыклы бер чара оештыру, һәм инде калган максатлар монардан чыга. Мәсәлән, анда танышу, тел саклау, һәм гаилә кору, телне саклау дигән максат үз каршыбызда, үз алдыбызда куймадык. Бу үзеннән үзе килеп чыкты. Һәм минемчә мондый проектларның уңышы да шундадыр да бәлки. Чөнки бүгенге көндә бик күп кешеләр телне сакларга, тел бетә, яшьләр татар телен өйрәнми, белми дип кайгырган арада без шул арада шул актив татар яшьләре белән уйныйбыз. Иң кызык, иң текә төркемнәрнең берсе командасы дип атала һәм алар һәрбер уенда катнашалар. Кызлар, егетләр, сөйләгез әле, менә ни өчен һәрбер уенда сез катнашып киләсез? Азарт. Монда дуслар белән җыелышып, күңелле вакыт уздырып була. Һәм кызыклы сораулар, кызыклы тәҗрибәләр үзенә күрә. Тагын нәрсә? Үзенчәлекле атмосфера монда теге. Бөтенебездә бер хокуклы кешеләр һәм шулай ук теге вакытны уздырырга бик күңелле дуслар белән. Әзгенә үзеңне дә сынайсың. Нәрсәләр беләсең икән, нәрсә белмисең икән дип. Егетләр, кызлар, ничек уйлыйсыз, менә шушы ябалак интеллектуаль уены туган телне сакларга булышамы? Әлбәттә. Бу безнең татар телен үстерү өчен бик зур роль уйный дип уйлыйм. Чөнки монда бик күп яшьләр җыела, һәм бер-беребез белән аралашып бик яхшы гына вакыт үткәрәбез. Әлбәттә, без уенда беренче тапкыр катнашучы ТНВ командасы татар тарихына, мәдәниятына кагылышлы сораулар күбрәк булыр дип көткән идек. Бу уенда татар тематикасында сораулар аз булса да, монда алар татар телендә бирелә. Һәм без инде татар телендә уйлый башлыйбыз. Татар кешесе ул бит
только татарча, татар милли гореф гадәтләрне аларның турында гына уйларга тиеш түгел. Ул бөтен дөнья әйберләре турында уйларга тиеш. Беренче генә катнашсак та, икенче урын безнеке. Сүз уңаеннан Ябалакның чираттагы уены 28 ноябрьдә үткәреләчәк. Ябалактан менә шундый бәләкәй генә бүләк күчтәнеш. Ничек бүләрсез үзегез хәл итәрсез? Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Самара шәһәрендә Мәүлид ән-Нәби пәйгамбәребезнең туган көне уңаеннан зур чара уздырылды. Мөхәммәд пәйгамбәр тормышта һәр яклап үрнәк булган. Әти, гаилә башлыгы, рухи остаз, хәрби җитәкче, сәүдәгәр, иптәш. Ул һәр кайда безнең өчен камил һәм соклану өчен зур мисал дигән сүзләр яңгырады сәхнәдә. Яшь буынга пәйгамбәр өйрәтеп калдырган кыйммәтләрне яхшылап сеңдерергә, үзләштерергә кирәк. Толырак Лейсен Садретдинова видео язмасында. Татар халкы өчен 7 саны бигрәк тә изге. Менә инде 7нче тапкыр Самарада искиткеч матур дини бәйрәм уздырыла. Нинди бәйрәм бу, кызлар? Кайсы? Мәүлид бәйрәме. Безгә ул, во-первых, кирәк, чтобы безне балалар белсеннәр безне тарихны, чтобы без мөселманнар. Бүтән өлкәләрдән дә киләләрме? Менә географиясы турында сөйләсәләр. Географиясы ближ лежащий областлардан киләләр, бөткенесе регионнар киләләр. Быел балаларга идек баны шашкада даже уйныйбыз, потому что без мәчәләйдә уздырабыз каждый ел чемпионат. Командный ниде шашка белә. И ул шашкада без ябыз тоже где-то почти 1000 кеше. И хәзер киләләр Карачаева, Чекастан дигән килделәрне, халал продукция, парафармацевтика. Без аларны итербез үзебезнең авылга, моннан соң мәчәләйгә 50 кешегә без атсабыз производство. Ул халал парафармацевтикада, но Самар өлкәсендә ул будет беренче. Сүздә юк, һәр эшне башлар өчен ниндидер изге гамәлләр, вакыйгаларны искә алыр өчен кемнеңдер башлап йөрүе кирәктер. Татар халкында андый ул кызларыбыз байтак. Һәр бер кешегә Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи салям сәламнарыбыз, дугаларыбыз булсын дип, инде сулар һәр бер килгән кешегә дә сулар хәзерләдек, чәкчәкләр хәзерләдек, индивидуальный һәр бер кешегә. Болгария региональном духовном управлении мусульман и организация Дуслы, которая ежегодно собирает мусульман Самарской области, имамов самарских мечетей для того, чтобы вместе собраться и вновь почувствовать единение, плечо друг друга, поклониться великим ценностям, которые заповедал нам пророк. Да, и я думаю, что это очень важно для подрастающего поколения. Оештыручылар исә театральләштерелгән тамаша белән дә гаҗәпләндерделәр. Анда Самара шәһәренең яктылык мәктәбендә белем алучы укучылар катнашты. Мәктәбебез инде 90% мондадыр. Укучылар, балалар белән айрым спектакль әзерләдек. Безнең бик талантлы педагог эшли, Васимия Рашидовна. Белем бирү төп максат мәктәптә. Алайда тәрбия тагын да мөһимрәк дибез мәктәптә. Шуның өчен без татар җәмгыятьләре белән, диния нәзәрәте белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бу көннәрдә безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның туган көнен бөтен мөселман дөньясында билгеләп үтәләр. Безнең Самар өлкәсендә 250 меңнән артык мөселман кешеләр яши. Мәүлид бәйрәме бергә аралашу, бергә Пәйгамбәрбез Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва салламның искә алу, дини сүзләрен тыңлау, фәгазьләр тыңлау, дуга кылулар. Монда бик зур әҗр-саваплар Аллаһ Тәгаләдән килә ди. Шуның өчен безгә Ханафи мазһабы буенча яшәүләр өчен балаларны безнең артыбыздан биринге әби бабайларыбызның диннәре буенча яшәр өчен шул бәйрәмнәрне үткәрәбез иншалла. Аллаһ Тәгалә ярдәмнәре белән. Bu kengilişi bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaxtında bulmagan hal. Allah da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üze mana şol bayramni tuğan günün ayrım tutkan. Çünkü baş günne roza tutargan bola. Hem de indi sahabalar soruyor ya Resulullah, "Nişəp sen baş günne tutasın?" "Min baş günne tuğdum,
шул көнне хөрмәт итеп руза тотам ди. Инде без Пәйгамбәр саллаллаху туган көнен әгәр дә уздырып, шатланып тора торган булсак, иншалла безгә дә әҗр саваплар ирешер дип торабыз. Бәйрәмгә килгән һәр кем менә шушы искиткеч күргәзмәләргә тап була. Билгеле инде алар белән без дә танышып чыктык. Менә миңа яулык эшләп бирдегез башыма. Тагын нәрсәләр ясыйсыз? Бездә төрле киемнәр дә бар. Киемнәр дә тегәбез, милли киемнәр дә тегәбез. Айлапкыч та тегәбез кулча. Никах дигән бүләкләр дә тегәбез, бирнәләр дә тегәбез. Төрле әйберләр. Күңел паклана, аклана. Монда күтәренке күңел белән киләбез, күтәренке кайф белән киләбез. Бер-беребезне күреп, бер-беребез белән аралашып, сөйләшеп, рәхәтләнеп китәбез. As-salatu was-salamu alayka ya nabiyallah. Бүген Мәүлид бәйрәменең беренче көне. Яшьләр өчен ул бик тә нык кирәк, чөнки ул милләтебезне, динебезне саклый. Ya Allah kabul kılsın, mübarek olsun beyramlar, kileçekler nasip olsun. Esselamu aleyküm. Yüz milletin ıtırga tigil. Kaçanda da. Biz şetki davetin karta tar tilini kütərigə tırışabız. Ничек булса да милләтнең ытырга түгел. Аккафа оешмасында эшлибез, бергә җыенып, шундый мәҗлесләр уздырабыз, матур-матур, үзебезнең эшләребезне күрсәтәбез. Балаларга күрсеннәр, безнең балалар да телеэкраннардан күрсеннәр, ничек гореф-гадәтләрне, үзебезнең татар икәнебезне белеп үссеннәр. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Самара. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Екатеринбург шәһәрендә милли көрәш ни хәлдә? Хәзерге проблема да это беренче уйлаганда инде безнең яшьләрне бу көрәшкә әзерләргә дип инде. Тормышым да иҗатка бәйле. Гармунчы Ирек Мөхәммәтҗанов белән таныштырырбыз. Җырсыз, ничектер күңелсез була. Җырсыз яши алмыйм. Узак тәнәфестән соң Екатеринбург шәһәрендә көрәш буенча Урта Урал кубогы өчен бәйге узды. Ул бөтен Россия спорт, көрәш сәнгате һәм хәрби осталык фестивале вакытында үткәрелде. Милли көрәш белән шөгыльләнүчеләр әлеге спорт төренә игътибар артыр, чит төбәкләрдән килгән катнашучылар саны да күбәер дип өметләнә. Бу хакта җирле хәбәрчеләребез сөйләр. Быел Екатеринбургка көрәш буенча Урта Урал кубогына Татарстан, Башкортстан, Чуашстан, Мордовия республикаларыннан, Пермь краеннан, Свердлау, Төмән һәм Оренбург өлкәләреннән иң көчле егетләр җыелды. Батырларга гадәт буенча Россия көрәш федерациясе вәкиле дә үз теләкләрен җиткерде. Спортчыларны кагыйдәләрдәге кайбер үзгәрешләр белән дә таныштырды. Хәзерге проблема да это беренче уйлаганда инде безнең яшьләрне бу көрәшкә әзерләргә дип инде. Хәзер бит инде үзегез беләсез, бөтен спорт буларак бөтен яшьләр футболга, хоккейларга тырыша җыенырга дип һәм бөтен олимпийский видларга. Менә безнең көрәш һәм без Сабантуй буларак шуңа кушылып, безнең матур көрәшне күрсәтеп, шундый зур турнирларны оештырабыз. Һәм рәхмәт әйтәсем килә безнең президентка, Россия Федерация Җиһад Минахметовка. Бүген Свердлау өлкәсендә милли көрәшне саклау һәм үстерү үзәкләре Әшет һәм Березовский шәһәрләрендә. Төбәктә бу юнәлештәге уңышлар тренерлар Сәлимҗан һәм Фәрит Минахметовларның эш нәтиҗәсе. Сәлимҗан Суфиян улы җитәкчелегендә Әшет спорт мәктәбендә берничә ел дәвамында милли көрәш буенча Советлар Союзы герое, чыгышы белән Әшет районыннан булган Нәҗип Хаҗипов истәлегенә багышланган төбәк ачык турниры оештырыла. Сәлимҗан Минахметовның 20дән артык укучысы бүген тренер һөнәрен үзләштергән. Уллары да аның эзләре буенча китә, көрәш буенча Россия призерлары дәрәҗәсенә кадәр күтәреләләр.
Бүген Сәлимҗан Минәхмәтов Урта Урал кубогының баш хөкемдары. Аңа төбәктәге көрәшкә кагылышлы проблемалар бик яхшы таныш. Шул ук вакытта Красноуфим педагогия коллиятендә милли көрәш буенча махсуслаштырылган төркемнең һаман ачыла алмавы да. Безнең хәзер официаль ставка Щит Российский муниципальный районда безнең Ескенен спортивный школада, вот яшүсмерләрдә беренчелек 50 елдан башлап безгә уже 2нче ел ставка бирделәр официально шунда Щиттә. Калганыбыз әле Березовскийда на общественных началах эшлиләр. Ярый шундый кешеләребез бар әле. Көрәш бетмәскә. Кубок Уралыбыз шундый не булды алды, как бы срок 1-2 ел. Пермский өлкәсендә Кунгур шәһәрендә үткәрелде. Просто безнеке Жировский өлкәсендә спортивный заллар не аккредитованные, не лицензированные оказались. Хәл итәсе мәсьәләләр күп булуга карамастан, Свердлов өлкәсе көрәш федерациясе гомум команда зачетында Төмән өлкәсе командасы белән 3нче урынны бүлеште. 2нче урынга Башкортстан спортчылары лаек дип табылды. Беренчелекне Татарстан егетләре алды. Фәрит Минәхмәтов җитәкчелегендә шөгыльләнүче Свердлов өлкәсе егете шәхси беренчелектә 3нче урынны алды. На Свердловской области наша визитная карточка — это самбо. Көрәш тут у нас не развит. Но так как мы все-таки татарлар, мы болеем душой этим видом спорта, поэтому симпатизирует этот вид борьбы. На наш взгляд, это такой честный, бескомпромиссный вид спорта. Поэтому он симпатизирует. И на сегодняшний день я сегодня сына 7 лет привел тоже, чтобы он занимался. И хочу, чтобы он помимо самбо, ну и көрешем занимался. У нас не хватает вот этого, той площадки, той инфраструктуры, которая имеется в Татарстане, той секции профессиональной. Хәзер Свердлов өлкәсе көрәш федерациясе планында Россия беренчелегендәге барлык ярышларда катнашу. 2019 елда Новосибирск шәһәрендә узачак федераль сабантуй, шулай ук Самара өлкәсе Камышлы районында гөрләячәк. Бөтен Россия авыл сабантуйларына әзерлек эшләрен башлау. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Удмуртия җирле үзешчәннәргә бай төбәк. Җырчылар, гармунчылар, ансамбльләр һәрберсе милләт мәдәният өчен хезмәт итә. Шундыйларның берсе Ирек Мөхәммәтҗанов. Тормышым да иҗатка бәйле ди ул. Ирешкән уңышлары өчен Удмуртиянең атказанган мәдәният хезмәткәре исемен алган. Аның белән безнең хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Ирек Мөхәммәтҗанов тәүге тапкыр зур сәхнәгә 1992 елда чыккан. Ул вакытта Удмуртиядә беренче тапкыр Ижау моңнары татар җыр бәйгесе оештырыла. Республиканың төрле төбәкләреннән бик күп үзешчәннәр катнаша. Беренче татар җыры бәйгесендә катнашкан җырчылар халкыбызның яраткан башкаручыларына әверелә. Ирек Мөхәммәтҗановны да тамашачы җылы кабул итә. Ул чорда бик тонсык иде менә татар җырлары, онда хәзерге сымак дисклар тулы жатмайды, дисклар әз иде. Ондан соң Казанны бит аны карый алмыйлар иде. Шуңа күрә ул чорда әле җырлар, музыка бик тонсык. Удмуртиядә милли хәрәкәт күтәрелгәндә башланган иҗат юлы мәгънәле дә, байда була аның. Кечкенәдән моңга тартылып, гармунда уйнарга өйрәнеп үскән ул. Бәйгедән соң күп белемне виртуоз баянчы Илфат ага Нурмөхәммәтовтан ала. Устазы вафат булса да, аңа бүгенге көндә дә рәхмәтле. Уңышларында, репертуар сайлавында Илфат аганың киңәшләре мөһим роль уйнаган. Мин күбрәк халык җырларын яратам, моңлырак җырларны җырларга, шундый җырларга игътибар бирәм. Миңа ул ничектер менә күбрәк тур килә, андый лирический шундый моңлырак килер. Ирек Мөхәммәтҗанов еллар дәвамында республиканың үзешчән ансамбльләре белән чыгыш ясый. Татар сәнгатен, мәдәниятен саклау хезмәтендә лаеклы өлешен кертә. Әлеге уңышларын истә тотып, аңа Удмуртиянең атказанган хезмәткәре исеме бирелә. Мин җырсыз менә ничектер күңелсез була, җырсыз яши алмыйм. Һәр көнне я гармун белән шунда уйнап, менә ул бит инде күңелләр төшкәндә күңелләрне күтәреп җибәрергә, шундый сагыш моңлы вакытларны басып җибәрергә
үзе яшәргә көч бирә бит инде ул. Лайыклы ялда булуына карамастан, бүген дә иҗат итүеннән туктамый ул. Иң тугры тамашачыларының берсе аның гаиләсе. Тормыш иптәше Гөлнур ханым белән алар 30 елдан артык бергә гомер кичерәләр. Горурлыклары 2 кызлары. Балаларга милли тәрбияне биреп, нидергә кирәк, инде тәрбияләргә кирәк инде милли рухта балаларның телләре бит инде аның бишектән әти-әни дип ачыла. Алар безнең балалар тоже әти-әни дип телләре ачылды. Бәләкәй вакытта без татарча сөйләштек. Алар хәзер дә татарча сөйләшәләр. Ирек аганың иң зур бәхете дә үзеннән соң лаеклы дәвамчылар калдыру һәм үзе башкаруындагы җырларны әле озак еллар халыкка бүләк итү. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, татарлар тапшыруы. Тел ул халыкның иң беренче, иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала. Ана телебезне саклап яшик. Сау булыгыз.